Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Социаль челтәрләрнең берсендә Казанда яшәүче бер ханымның бик зарланып язылган хатына игътибар иттем. Иремнең әнисенә 80 яшь тула. Ул авыру, башы эшләми. Без иртәдән кичкә хәтле эштә, балалар укуда. Аны карарга вакытыбыз да, теләгем дә бик юк. Бәлки, картлар йортына урнаштырып булыр. Минем хәлгә калучылар бармы, киңәшләрегезне бирсәгез иде, дип яза ул. Әлбәттә, бу хат бер кемне дә битараф калдырмаган, кемдер үгет нәсихәт белән ачуланып язса, кемдер киңәшләрен биргән. Өлкәннәр проблемасы бүгенге көндә актуаль булып кала. Миңа журналист Риман Гыйлемхановның да язмасы белән танышырга туры килде. Картлар йортында бер әби белән сөйләшеп тордым, ди ул. Балаларың бармы, дип сорадым. Бар, ди. Әбинең 2 улы бар. Берсе читтә, икенчесе авылда яши. Яңа гына йорт салып кергәннәр. Тик әби килене өчен артык кешегә әйләнә. Хатынын әнисеннән якынрак күргән улы әбине картлар йортына урнаштыра. Миңа да картлар йортында булырга туры килде. Сезне Арчага картлар йортына чакырам. Назира ханым, сез картлар йортында ничә ел эшлисез? Мен картлар йортында 17 ел эшлим. Төрлесе бар. Бик авылны сагынганнары дагы бар. Туган теләген оныта алмаганнары, бик сагынып искә алганнары, туганнарын, дусларын, якыннарын шулай итеп сагынып яшәгәннәре бар. Барыбер туган туфрак нәрсә дисәң дә инде туган як искә алынадыр инде. Адаптация эшләре була. Әле алар килгәч ияләнә алмыйлар, үзләренең теге дус, үзләренең сердәшләрен таба алмыйлар. Аннары соң ашау якларыннан дигәндәй төрле менә шулай күнегүләр барлыкка килә. Алар әле адаптация эшләрен төрлечә үтәләр. Психологлар эшлиме алар белән? Психологлар эшли, безнең штатыбызда психолог бар. Психологлар эшли, аннары соң социаль хезмәткәрләр төрлечә ярдәм күрсәтәләр. Язмыш инде ул төрле менә шундый язмышка дучар булган әби бабайлар бар. Менә аларына әйтер идек, балалары искә алсыннар иде, килсеннәр иде, әниләрен онытмасыннар иде, ташламасыннар иде. Нәрсәдәндер я булса тавыш чыккан, нәрсәдәндер теге хәтерләре калган булса, әниләрне кичерергә кирәк, алар янына килеп йөрсеннәр иде. Мин бу бинада яшәүче өлкәннәр белән дә сөйләштем. Шуларның берсе бик хөрмәтле кеше, 40 ел стажы булган Рәис абый. Ул монда үзенең тормыш иптәше белән яши. Нәрсәгә килдегез, а? Сезне хәлне белергә дип килдек. Сезгә күчтәнән шәзгенән ул. Рәхмәт. Күчтәнәсләр күп, китәләр. Рәис абый, менә ни өчен килдек сезнең янга? Сезнең гаиләнең язмышын беләсе килде. Менә безне күп кеше тыңлый һәм шушы язмышны тыңлап, күзләреннән яшьләр аксын һәм андый язмышны кабатламасыннар иде. Менә шундый теләк алып килде. Сез ничек картлар йортына килеп эләктегез? Сез һәм сезнең хатыныгыз. Мен бер вакытта бер кемгә дә әйтмим хәзер. Ни өчен сән беренче сафарлар тормыш шундый хәл ул. Понимаешь, аны ахырын белеп булмый. Үзеңнең башыңа үтмәсә, сөйләп кенә аны битереп булмый. Уйлап аны үзем решайттым. Мен дөресен. Ничә ел инде сез монда? Монда 6 ел. Майдан Советский Союз. Почему? Потому что мы военно-промышленный комплекс решали. Ядерный щит устраивал когда-то. Вот, открывал уравновые рудники. Вот. Ничә ел хезмәт стажы сезнең? Менә 40 ел. Илгәндә мен 27 яшьле. Туйларыгыз матур-зымы? Әйбәт үтте, Аллаһка шөкер. Кунаклар күп идеме? Бар иде. Авылда идеме сезнең тамыр, әллә шәһәрдә идеме? Тамырмы? Әйе. Моны ничек әйтергә кирәк? Дөресен әйткән вакытта безнең тамыр авылныкы. Ничә балагыз булды? 2. Алар икесе дә исәнме? Берсе Ташкентта, берсе монда, Казанда. Аныкларыгыз бармы? Аныклар. Бар. Мен уже 85 яшьлеме. Без элекке вакытта, бала вакыттаймы, әти әни дип сөйнеп торалар. Якын итеп күрәдер. Хәзерге молодежь, дөресен әйтәм, курыкмыйдан итендә анда язасыз килмәсә, битер. Алар икенче.
Onlara gerek mi? Onlara akça gerek. Rahatlık gerek. Biz işlev üstük. Açtan üstük. Biz deki vayını kurduk biz dünyana. Bilediriyik nerse ekenin. Akara bilmiyorlar kubisi. Akşam olsa sen yakşı. Etiyenike. Ballara. Akşam olmasa sen kireğin yok. Kubisi şu. Dıbbirisi. Siz özünüzün balalarınızı terbiyelegende aşılanaydıgız mı? Aşağıda benim vaktim bulmadı. Ben irtebile çöp giderim saat 7'de. Kişinin koyarım saat 7'de. 6 saat için 12 saat işledireyim. Gerek bu. Şu an. O rahatta üstler. Havadelik dolgan pezmersen nendigene produkt hammasi çıkar. Biz kısıtkan aşağı üsttük. Sürekli bana aşağı üsttük. Avaranı kurmadılar. Avarı bilmiyorlar. İpini anı temel bilmiyorlar alar. Hazırki bağlar. Şaltıratkanları var mı? O da kızım ya aşağı. Taşkent'ten gidip özüm varamadım. Ülken yılında o. Öyle ne yok ya. Bana bu balezin. Alığa barıp anda tuğanlar var benim. Şuara kırıp, eğlenip, şuaytırıp, Ozan'da bulup, ondan sonra Moskov'da bulup, şuaytırıp, eğlenip Taşkent'e gittik görüp. Etmedi mi? Eydegiz jiyininiz alıp gitebіз dip. Yok. Ne için sen o bile. Taşkent'ten çıkan vakitte, Yesi propiskan çıktı mı, kvartiranı altta mı, kiri koy çıkıyor hocam işte. Anda ikinci zaman. Bana bunda kiri bile gelsin mi? 2 yıl aldan düşte kurdum. Вот как. А это, что мы, понимаешь, ученые уже говорят, понимаете, есть третья сила. И штаб курдым. 4-ші сынып көргеннен соң шықтым. Біріншісі, ана кругом шундай развалюха келіп кірдім. Қималар теге жатқан үйлері сұрайым бірсінен әйті былай дейді, екіншісінен сұрайым былай деп әйті. Шо айтып жүрейм. Нешік шығара бұл неден, кругтан. Теге, строительство шекелерек шундай, яшелерін анда. Келіп ешкілерін алсам бітесі, емерілген анда. Шо айтып, шундай халде. Үштақыр шундай, анда бітесі нәрселер бітір болым, шо айтып, қорқып ұянады. 2 yıl aldan giderге Taşkent'ten, işte bu halde işe sildirmeyiz reyde. 4-cü tapır düşte gördüm. Ровно на şunda yok, yerine gelirlerdim. Çıktım uzun, ровно площадка. И площадка, şunda ровно место. Azgına uydum, tup-turu yıl. Tup-turu yıl, Irak'ta, понимаешь, şunu ne, yoktuluk. Men o vaqtdan bilmem, расшифровать. А вот ahırdan, bunda kelimeler keçtim, düşündüm ben ama. Uylanıp. Göresi bana şundayken, Kazan'da kızıma geldim, görsettiler. Anamında yoktu yok, bana bunda barıp geldim ben. Anamında gelirlerdim. Bana sen, расшифровать. Әнені ренжіткен бала, dünyada rahat göreceği yok ana. Görmüyor. Rahat görmüyor. Var. Bana gelip çıktı benim. Şekilde ettiler, 50 yaşkınadı. Уже весь понимаешь, как рай bitken dediler. Потому что minana bir günde rahmet etkenim yok. Benim menamında kaldı o. Benim balam o. A beni понимаешь, şunday hayga kaldırdı. Korktuk gününde. Biz etiler işte bizim avulda Ulan şahta düştüm ben. 20 yaş doldu. Üy tüzürge avulda. Kapkalar tüzürge. Qaytadır ya, 30 gün bana şol eminim. Etilerge yardım ettim. Onun kurtarıp ciberige. Kitabı yaşasına katlık günlerinde. Benim bir gün ettilerim var. Huday Teala beni bana şusunda yaşar. Allah'a şükür. Aytalam ben. Allah'a şükür. Bana bunu da yaşayan. Kurtar ana düşünmüyorlar. Amin düşünen. Vakti gelip gitkeçten kişilerge de avlık getirmesin. Özüme de avlık getirmesin. Altında gitsin. Мен Сембике журналында эшләүче Лилия ханым Гараева белән сөйләштем. Сүзебез картлар йорты,
авыру тәрбияләүче кешеләр турында булды. Менә Арчада картлар йортында булганым бар. Булганым гына бар түгел, хәтта бер ялгыз әбине анда урнаштырырга тырышып йөргәнебез дә булды. Ул әбинең анда башка чарасы юк иде. Анда бармый башка чарасы юк. Балалары юк, кияүгә чыкмаган, колагы ишетми, күзе күрми. Шушы дем сукыр, шукрак әби бер үзе яшәп ята, газ котелы эшләми, холодильнигы ватылган, ярдәм итәр кешесе юк. Ахыргы соңгы чара буларак без аны менә үзебезнең редакция белән туган ерак туганнары бар инде. Шулай тырышып без аны картлар йортына урнаштырдык. Менә бу апаның язмышы белән кызыксындыгызмы? Без апаның язмышы белән гел кызыксынып тордык. Ул исәнме хәзергесе көндә? Юк, исән түгел. Ул апа шушында картлар йортында вафат булды. Аны туганнары үзенең туган авылына кайтып җирләделәр. Без аның хәлен белеп, янына барып тордык күчтәнечләр белән. Мәдинә апа Залова язды барып һәрберсенең тарихларын. Алар үзләре менә мәсәлә мин барганда сөйләмәсәләр дә, мин тарихларны белә идем. Бер әнине беләм. Ул әнинең менә олыгайгач кешенең бит башы эшләмәй башлый инде. Бу әнидә шундый язмышка дучар булган. Балалары чит илдә. Чит илдә тормышларын көйләгәннәр, эшләре, балалары, гаиләләре шунда. Кайту мөмкинлеге юк һәм авыру әниләрен дә алып китү мөмкинлеге юк. Ул бит башы эшләмәгән кеше көндә, минут сайын игътибарга мохтаҗ. Аны үзең генә калдыра алмыйсың, үзең генә яшәтә алмыйсың. Шуңа күрәдер инде мин аларны теге аклап та әйтмим, гаепләп тә әйтмим. Картлар йортына урнаштырган. Алар әниләрен картлар йортына урнаштырганнар иде. Алар аны түләүле нигездә урнаштырганнар, ул бер үзе генәме, янда ике утыралар иде, мен соң бик хәтерләмим. Ул әни бик карауда иде, аңа игътибар бар, тәрбия бар, ләкин менә шул ул гел балаларын көтеп, шул уллары белән саташа иде ул. Лилия ханым, картлар йорты димәк безнең социаль тормышта зур роль уйный. Шулай бит? Кирәк картлар йорты. Менә кызганычка каршы инде бу горурлык түгел инде. Бу картлар йорты кирәк инде ул, кирәк оешма. Ләкин андагы әби бабайлар мөмкин кадәр әзрәк. Инде бер дә чарасы булмаса гына, бер дә бары җире булмаганы өчен генә. Менә яшьлегендә балалар үстергән, өметләнгән әниләр тилмереп тәрәзәдән айлар буе балаларын көтәргә тиеш түгел. Никадәр авыр булса да, никадәр чарасыз булса да, әйтәләр бит, теге шишәргә мөмкин булмаган проблемалар юк. Ахырдан алар барбер үкенәчәкләр. Шул вакытта ник эшне беренче урынга куйдым дияргә диючеләр дә бардыр. Аннан соң картлык бит ул һәрберебезгә килә. Ярый без бүген яшь йөгереп йөрибез. Кем әйтә безгә ки иртәгә без картайгач алар хәлендә калмабыз дип. Менә миңа бер хат килгән иде. 30 яшьлек ханым нәкъ менә сез күтәргән проблемаларны күтәреп чыкты. Ирем дә эшли, үзем дә эшлим, балалар да бәләкәй. Менә безнең әбиебез, әнисе түгел, әбиебез бик авыру хәлдә, аны карарга мөмкинлегебез юк. Картлар йортына урнаштырыргамы дип, менә шушындай киңәш сорап язган иде. Бу кешегә киңәш бирүгә иң кыен эш. Бу проблема минем үземә дә хас. Проблема. Менә мин дә эшлим. 2 баланы үстерәм, ирем дә эштә. Безнең өйдә безнең белән яши, үзен үзе карый алмый торган, акылга зәгыйф, бедрәфенә бара алмый, үзенә чәй ясап ала алмый, үзе эшли алмый, үзе бер кисәк ипи дә алып ашый алмый торган минем бер туган апам. Без хәтта квартира булмаганда, тулай торакта 5нче этажда җылы сусыз, уңайлыксыз бүлмәдә яшәгәндә дә ничек китсәк китеп сапаны ташламадык. Ул әнинең әманәте, аны бер кайда бирмәскә, бер кемнән дә рәнҗетмәскә, мохтаҗлыкта тилмертмәскә, без әнинең әманәтен үтәргә тырыштык. Апа бүгенге көндә дә безнең белән эшкә барам, эшкә барганчы ашатам, эшертәм, көндезгесен янына әзерләп идәнгә тезеп калдырам, идәнгә булмаса кичкенә өстәлгә буй җитә ала торган, суын калдырам, чәен калдырам. Чәен кулына тотып эчә алмаса дип, чукырга шлангы тыгып калдырам. Аннан суырып үзе эчә. Аннан балалар кайтып җитәләр мәктәптән. Алар кайткач, алар кирәк ярагын карыйлар.
эшәсе килсә ишетәләр, ашысы килсә ашаталар. Ирегез кай вакытта менә ризасызлык күрсәткәне булмадымы? Бер кайчан да булмады. Бер кайчан да ризасызлык күрсәткәне, уф, арадым дигән андый сүзләр әйткәне булмады. Безгә дә әйттеләр, балаларыгыз бик кечкенә, торыр урыныгыз юк. Берәр җиргә аны тапшырыгыз, булай интекмәгез дигән вакытлар булды. Ирем әйтте, бу хакта сүз дә була алмый. Шуңа күрә бер кайчан да бездә бу проблема күтәрелмәде. Аңа бик зур рәхмәт. Ул әле дә тырыша, карый, булыша миңа, апаны ашатырга, эчеттергә, күтәреп авылга алып кайтабыз, күтәреп машинага чыгарып утырта, күтәреп мунчага кертә, күтәреп мунчадан алып чыга. Уларның бер кеме дә түгел, уларның апасы түгел. Ул минем апам. Ул менә иреме бик зур рәхмәт. Бит әле балаларыгыз да менә шушындай мөгаләмәне күреп, алар да иманлы булып үсәләрдер. Шәт иншалла иманлы Булышалармы? Инде балалар булышалар инде кулыннан килгәнчә. Әлбәттә инде алар аны улы кеше бит инде ул бәдәфкә бармагач, димәк аның астында, я астында булмаса да җайсыз була инде. Балалар аны булдыра алмый инде. Ансаның тулысынча минем истә. Кулларынан килгәнчә булышалар. Суын китереп бирәләр, чәен ясап бирәләр, ашарына бирәләр, ашаталар, бүлмәсен җилләтәләр. Я киендерү, шишендерү, андый өлкәләрдә булышалар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, мин сезгә үзегез күтәрелгән хәтле генә сынауларны бирермен ди. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Әлхәмдүлиллаһ, сез дә менә эшлисез дә, балаларыгызны да тәрбияләйсез. Шулай ук авыру апагызны да карарга вакыт табасыз. Аллаһ Тәгалә әҗр савабын насыйп итсен сезгә. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларым, фикерләрегезне комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Бу теманы киләчәктә дә дәвам итәргә уйлыйм. Мин сезнең белән саубуллашам. Каналыма язылырга онытмагыз. Сезгә барыгызга да исәнлек, бәхет, күңел тынычлыгы һәм бәхетле картлык теләп калам.